Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә тамашачыларны яңа сезонда нинди яңалыклар көтә? Бу хакта актуаль әңгәмә сәхифәсендә филармония директоры Кадыйм Нуруллин сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Кадыйм әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Инде сезон ябылган гына иде, яңасында ачырга вакыт җиткән. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе үзенең зур яңалыклары белән яңа сезонын ачып җибәрә. Тамашачыларны таныштырыйк әле. Бик зур рәхмәт. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Ул сезонны ябып тора дисәк тә дөрес булмыйдыр, чөнки бездә 4 коллектив эшләп килә. Һәм 4 коллективның аның 4сенең дә 4 төрле 4 тармакта эше бара. Һәм үзегез беләсез, тарих буенча филармониядә бик күп төрле коллективлар эшләп килде. Филармониянең үзенә 87 яшь булса да, бүгенге көндә анда бердән-бер коллектив, ул Лектория 87 яшьлек коллектив дип әйтәбез без аны. Хәзер Аллаһы теләсә, быел көз көне безнең халык уен кораллары оркестры үзенең 30 яшьлек бәйрәм итәчәк. Әлеге бәйрәмдә алар әлбәттә үзләренең иң оста, иң репертуардагы иң бай үзләренең байлыкларын халык тарафына бирәчәк һәм әйтергә кирәк, алар шул вакытта үзләре дә сезон эчендә бик күп сюрпризлар да әзерләделәр. Монда инде әйтергә кирәк, безнең филармониянең эшчәнлеге аның ел сайын һәрбер 10 еллык эчендә дә бик күп үзгәрешләр кичерә. Шуны истә тотып, сезон безнең бүгенге көндә дә менә гөрләп эшләп бара. Менә яңа сезонга килсәк, яңа сезонда ниләр көтәргә? Без менә Аллаһ теләсә әлеге сезонны бик бай булыр дибез. Концертларга менә әйтергә кирәк, филармония бер 10 елга якын, 8-9 ел без абонемент системасына күчтек. Бу безнең республикада фәкать бер генә концерт оешмасы эшләп килә. Ул абонементлар буенча без 20дән артык абонемент чыгарабыз һәм шул 20дән артык абонемент эчендә 150дән артык концерт кергән. Моның файдалы ягы әлбәттә тамашачылар өчен. Беренчедән, без менә августның 1-ннән 15-нә кадәр әлеге абонементларны сатуга чыгарабыз. Анда безгә якынча бер 3000гә якын кеше килеп ала әлеге абонементларны һәм ул безнең бөтен сезоныбызны билгеләп куя торган бер фактор. Абонементның ярмарка дип атыйбыз без аны, базар дип атыйк. Шул базар вакытында ташламалар 20%-тан артып китәләр. Ул әлбәттә безнең филармонияны яратып йөрүчеләр өчен бик зур мөмкинлекләр. Анда үзеңнең жанрыңны эзләп табырга мөмкин. Без инде бу уңышлы безнең проектыбыз. Без аны һәр елдан-ел байыта барабыз, менә шулай итеп. Монда инде балалар өчен дә бар, урта буын өчен дә, өлкән буын өчен дә бар һәм яшьләр өчен дә бар. Безнең инде һәрбер концертыбызда Пушкин картасы дигән федераль программа эшләп килә. Аларның һәрбер концертка Пушкин картасы буенча билет алырга мөмкин. Безнең филармония бүгенге көндә Рәсәй филармонияләре сети дип атыйк инде, шунага тегелгән. Алар белән без берлектә әйдәп менә Поволжье дип әйтәбез бинде, Идел буе филармонияләре арасында безгә тел шартлатып карыйлар инде башка филармонияләрдә, чөнки без әйдәп баручы филармонияләрнең берсе. Чөнки бездә бик күп концертлар, алар үзләрендә үткәрә алмаган концертларны без монда бик матур гына үткәрә киләбез. Шуңа күрә безнең апрель айында, инде без министрлык алдында да җавап тоттык, апрель айында безнең еллык планыбыз үтәлгән иде. Менә 4 ай эчендә без еллык планыбызны да үтәп куйганбыз. Шуңа күрә бу инде безнең өчен тагын да зуррак җаваплылыкны сорый торган әйбер. Шуннан чамала була инде, киләсе елдан инде уңышлар буласы, димме? Менә сезгә шушы абонементларның һәм башка сатылышларның мин башлыча әйтеп китәсем килә, менә шушында уңышлылыгын. Үзебезнең оркестрны инде без менә кимендә 60 елга якын гомерен билгелибез. Ул турыда инде безнең китабыбызда чыгып ята. Һәм ул Рәсәй киңлегендә түгел, СССР киңлегендә Татарстанны тагын бер локомотив иттереп алга чыгарып куя торган бер фактор безнең өчен горурлык дип әйтик инде без аны. Шуңа күрә без анардан һәр вакыт һәр хәлдә 100 чирегә тиеш түгел. Мин саныйм, без моны киресенчә
дөньяга күрсәтергә тиеш. Чөнки безнең Аллага шөкер Татарстаныбыз көчле регион, матур регион. Андагы безнең мөмкинлекләр дә башка төрдә. Бездә халык та эшчән, бездә халык та тырыш. Бар яктан да. Бар яктан да алар акыллы. Без беребез белән беребез һәр вакытта уртак тел табып яши белгәнбез. Гомергә Татарстанның киләчәге менә бу сәнгать өлкәсендә дә әле бөтен сүз әйтелеп бетелмәгән, әле Илһам абыйның җыры бар иде, җырланмаган әле безнең җыр дип, шушылай дип әйтәсе килә. Татар җыры әле җырланмаган әле ул, җырланып бетмәгән әле ул бетмәс тә. Ләкин безнең әйтәсе сүзләребез, күрсәтәсе коллективларыбыз, эшләрләребез бихисап. 90нчы еллар тирәсендә бары тик филармониядә генә 5 коллектив эшләп килсә, бүгенге көндә Татарстанда 25 коллектив эшләп килә. Күз алдына китерегез, нинди артым шушы 30 ел эчендә. Һәм безнең инде Татарстанның да байлыгы, алар Казан эчендә генә түгел, менә ансамбль мәсәлән Агыйдел ул гомумән Актанышта урнашкан, шундый Чаллыда бик күп кенә коллективларыбыз, Түбән Камада, бөтен республика буйлап безнең коллективларның менә чәчәк атучылары күренә. Амин, киләчәктә дә шушындай зурдан-зур уңышлар булсын. Яңа сезонда әлбәттә инде сезгә уңышлар телибез. Җылы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Исән булыгыз.